Өз эшләрендә дәвам итәләр һәм без кунакларыбыз белән сөйләшәбез. Кунакларыбыз инде Стрела Акбарс регби командасы уенчылары. Һәм Рөстәм, беләсең, менә шушындый кызыклы гына мәгълүмат. Безнең инде Стрела Акбарс командасы ул иң элек Стрела Акбарс дип түгел, ә менә Стрела дип кенә аталган дидек бит, әйме? Ул инде 1967 елда ук оешкан, егетләр әле күптән түгел, 15 ел гына анда шөгыльләнәбез диделәр, уйныйбыз диделәр, әйме? Һәм менә Стрела Акбарс дип ул 2023 елның 3 ноябрендә үзгәртелгән. Ни сәбәпле үзгәртелде ул, егетләр? Аның тарихын да сөйләп үтегез әле безгә. Асын без белмәйбез инде. Безнең бит инде Татарстанда шул кая бармыйсың, шунда Акбарс. Шуңа бездә инде хәзер Акбарс булдык. Моны горурланып әйтергә кирәк инде. Горурланып әйтәм. Безнең инде төп символ бит инде ул талисман дип атыйлар аны, Акбарс диләр. Шуңа күрә ул сезгә уңыш китердеме? Менә шушы ел эчендә ноябрьдән мартка кадәр аралык, майга кадәр аралыкта. Уңыш китерде. Без менә быел супер кубокны алдык инде, Аллага шөкер. Хәзер чемпионатта уйныйбыз. Пока шул Уңай яклары гына. Уңай яклар гына. Алла бирсә, бу сезонны инде быел беренче урында бетерергә тамамларга телибез. Егетләр, менә регби спорт төрен сез әйтик, менә бүгенге чорда, менә шу чорда сез кире кайтарып, аны популярлаштыру өстендә эшләүчеләр дисәк тә буладыр инде бу спорт төрен, чөнки ул югалып торган һәм бу спортның киләчәге спорт төренең балалар өчен махсус тренировкалар үткәреләме, секциялар. Сез үзегез ул эштә катнашасызмы? Әйе, дөрестән дә Казанда регби буенча спорт мәктәбе дә бар. Анда квалификацияле тренерлар эшли, алар балаларны кичкенәдән алып яшь үсмерләргә кадәр алып баралар. Шуннан соң балалар инде үз юлларын сайлыйлар. Әлбәттә, Казанда калырга, регби уйнарга үзләр карыйлар инде. Шуңа аны регбины бит нәрсә дип әйтәләр? Ул джентльменнар уйнаган, хулиганнар уены дип Тәрҗемә итәләр. Әйе, тәрҗемә итәләр шулай. Шуңа күрә бу спорт белән шөгыльләнүче балалар дөрес кыйммәтләр белән тәрбияләнәләр. Бу аларга киләчәктә ярдәм итә инде. Алар тән белән генә түгел, рух белән дә көчле булалар. Безнең клубның девизы ур, бас инде ул. Ур, бас. Әйе, безгә бу хакта сөйләгәннәр иде узган килгәндә. Шунысын